Білгені бізше, Татарстан Конституция енді 1992 жылда қабыл етілген, һәм онда 8-ші, оның 8-ші мәддәсендә әйтеп үтілген татар тілі һәм рус тілі Татарстан Республикасы жерендә тигез хукуклы. Һәм бүтән дәүләт органнарында, шулай ук мәхкәмәләрдә, бүтән җирләрдә алар тигез хукуклы рәвештә кулланырга тиеш. Әмма без күрәбез, бу Конституция тулысынча үтәлмәй. Хакимият органнарында, мәхкәмәләрдә шулай ук татарча эшләр алып барылмый, татар телендә эшләр аерым ходатайство буенча сорасаң гына, анда да тәрҗемәче тәкъдим итеп кенә үткәрәләр. Шулай күрәбез, мәсәлән, безнең урамнарда, юл күрсәткечләрендә, элме тақталарда ике телелек сакланмый. Шуның өчен без моңа битараф калмыйбыз. Һәм Татарстан Конституциясының 8-ші маддәсе тулы рәвештә үтәлүен таләп итәбез. Бу юнәлешне без ел башыннан башладык, хәтта былтыр да инде кайбер эшләр алып барыла. Мәсәлән, шул юл күрсәткечләрен алмаштыру, яки татар телендә дә анда язулар өстәүне таләп итеп чыктык. Инде Чаллы шәһәрендә берничә юл күрсәткечне хәтта алмаштырып куйдылар. Казан шәһәрендә бик актив эшләр алып барыла. Шулай ук без төрле мөрәҗәгатьләр кабул итәбез. Әлбәттә, Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Миңнехановка мөрәҗәгать итәбез. Бу Конституцияны тулы рәвештә үтәлүен таләп итеп, шулай ук Дәүләт Советы рәисенә дә җибәрәбез. Бу пикет, ялгыз пикет акцияларын башладык һәм һәр айның 8-ші көнендә шулай иттереп Дәүләт Совет һәм башка хөкүмәт органнары каршында ялгыз пикетлар белән чыгабыз. Әлбәттә, безнең плакатта инде язылган әйберләрдән күренгәнчә, алар игътибар итәләр. Бер дип ышанабыз һәм алар инде 8-ші Конституцияның 8-ші маддәсендә нәрсә язылган икән дип үзләре кызыксыныр дип уйлыйбыз.